Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһумма салли ва саллим ва барик аля Мухаммадин ва саллим. Барча мактауданлаулар Аллаһ Тәгаләгә генә булсын һәм инде күңелләребездән чыккан салаватларыбыз хөрмәтле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямга барып ирешсә иде. Менә шушы без инде алдагы дәрестә әйттек. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның хөрмәтле сахабәләре Эфиопия җирләренә, Хәбәши якларына беренче хиҗрәтне кылдылар. Һәм шушы вакыйгада ике вакыйга арасында, ягъни хиҗрәт белән пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең мөшрикләр арасында булган бер вакыйга арасында кыска гына бер ара бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм монда инде әйтелә, Рамазан аенда булган дип әйтәләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм бер вакыт мөшрикләрнең җыелып утырган җирләренә керә һәм тегеләр көтмәгәндә аларга Нәҗм сүрәсен укый башлый. Моңарчы күбесе Коръәнне ишетмәгән була, чөнки алар бер-берсенә тыя торган булалар. Тыңламагыз Мухаммад сөйләгәнне, тыңламагыз Коръәнне ди торган булганнар. Һәм инде бу юлы алар бернисез, бер әзерлексез дип әйтик инде, каршы торырга әзерләнмичә торып, алар көтмәгәндә Коръән ишетә башлыйлар. Һәм Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм Нәҗм сүрәсен укый. Һәм әйтергә кирәк, болар бөтен гарәпләр, алар бөтен шигъри форматны дип әйтик инде, бөтен рифмаларны белә торган булалар, гарәп телен алар төптән белә торган булалар. Һәм шушы укылган Коръән ул аларның шигырьләре белән бер дә охшаш булмый. Һәм шул хәтле игътибарны җәлеп итә торган Аллаһ Субхана Тәгаләнең анда инде чагыштырулары, анда Аллаһ Тәгаләнең ничек итеп электән булган кавемнәрне юкка чыгаруы турында да әйтелә. Һәм инде Аллаһ Тәгалә һәрбер менә шушы аңа каршы килә торган бәндәне инде битәрли. Мисал өчен шундый аятларның берсе фәлә тузакку анфусакум хуа а'ламу биман иттака. Үз-үзегезне әллә кем итеп тәзкия кылып, ягъни үзегезне чиста итеп күрсәтергә тырышмагыз, ди. Аллаһ Тәгалә беләдер кемнең тәкъва икәнлеген, ди. Аллаһ Тәгалә менә шушында кыямәт көне вакыйгаларын да тасвирлый. Һәм инде иң ахырында Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм сез ди Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылыгыз һәм гыйбадәт кылыгыз ди. Менә бу сәҗдә аяты булып тора. Һәм Расуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы аятны укыды да ди, сәҗдәгә китте. Һәм мөшрикләр туктап кала алмыйча үзләре дә сәҗдә кылдылар. Һәм менә шушы җыелышта булмаган кешеләр, инде башка мөшрикләр боларның шулай сәҗдә кылганлыкларын ишетәләр һәм боларны инде оялтырга тырышып, әллә нәрсәләр белән битәрли башлыйлар һәм тегеләре алдашалар. Безнең ди ул, ягъни Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм безнең илаһларыбызны алар югарыда оча торган кошлар дип әйтте ди. Һәм алар сәҗдә кылырга лаеклы дип әйтте һәм сәҗдә кылды дип әйттеләр. Һәм без дә инде аның артыннан сәҗдә кылдык дип ялганлыйлар. Билгеле инде Аллаһ Тәгаләнең үзенә каршы чыгучылар өчен мондый инде ялганлау ул әллә нинди зур әйбер түгел иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне ялганчыга чыгаручылар өчен мондый ялганлау зур әйбер түгел иде. Һәм менә бу мөшрикләрнең сәҗдә кылулары Хәбәш Хәбәшидә булган мөселманнарга, мөхаҗирләргә барып ирешә. Ләкин дөрес ирешми. Аларга ул барып ирешә, бөтен мәккәлеләр ислам динен кабул иткән дип. Һәм алар инде Шәвәл аенда кайта башлыйлар. Ләкин Кайсы берсе бер көнлек юл калганда инде булган монда киресенчә эзәрлекләүләрнең артканлыгын ишетәләр, беләләр һәм кайсы берсе инде шулай кайтып тормыйча кирегә борыла, кайсы берсе берәр көчле гаиләнең ярдәме белән дип әйтик инде аның сагы, сагы астында Мәккәгә керәләр. Кемдер яшерен керә, кемдер менә шундый, кемгәдер мөрәҗәгать итеп керә. Һәм Монда боларның дингә килүләре түгел, аны сүз аны инде килергә мөмкин дип сөйләү дә сөйләү түгел, монда инде уйларга да куркыныч була. Чөнки бик нык мөшрикләр каты итеп эзәрлекли башлыйлар. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм инде икенче һиҗрәтне кылырга рөхсәт итә һәм бу юлы инде 83 ир һәм 18 хатын-кыз дип әйтәләр. Хиҗрәт кыларга әзерләнәләр. Һәм инде бу икенче хиҗрәт авыррак шартларда үтә, чөнки мөшрикләр уяу булалар. Һәм ләкин инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән болар үзләренең шушы ниятләрен тормышка ашыралар. Алар инде Аллаһның рәхмәте белән шушы Эфиопиягә юл тоталар. Һәм Мәккә мөшрикләре Мөселманнарга ирекле яшәүне яшәүгә юл куерга ярамый дигән фикердә торалар һәм инде шушы мөселманнар делегациясен алып кайтырга дип үзләренең шушы гарәпләрнең дип әйтик инде мөшрикләрнең иң сәләтле ике кешене, иң көчле кешеләрне, иң акыллы кешеләрне җибәрәләр. Монысы була инде Гамр ибн аль-Гас, ул вакытта ул мөшрик була, һәм Абдулла ибн Әбу Рабига. Менә шул кешеләрне алар инде бик күп күчтәнәчләр төяп, бик күп бүләкләр төяп, шушы Негуска бүләкләр, аның епископларына бүләкләр төяп, шулай җибәрәләр. Һәм Ум Сәләмә сөйли торган була. Без дие Эфиопия якларына килеп ирешкәч, моңарчы күрмәгән шушы иминлекне татыдык дие. Без рәхәтләнеп гыйбадәт кыла торган булдык ди. Һәм мөшрикләр безнең бу хәлебез белән килешмичә, безгә үзләренең иң көчле кешеләрен җибәрделәр. Һәм алар бик күп күчтәнәчләр белән килделәр һәм инде Негусның епископларына беренче чиратта бүләкләрне бирделәр һәм инде аларны әзерләп куйдылар. Без иртәгә, ди, сезнең патша белән сөйләшербез, ди. Сезнең халык арасында безнең диваналарыбыздан булган яшьләр күченеп киттеләр, ди. Без беләбез аларның үзебезнең кавым арасында күпме фетнә оештырганлыкларын, ди. Шуңа күрә без алардан инде Негустан сорый башласак, сез әйе дип кенә торыгыз, диләр. Теге епископлар инде килешәләр. Һәм инде бу ике шәхес, Гамр ибн Аль-Гас һәм Габдулла ибн Әби Рабиа, баралар Негуска, Схамага һәм аның белән сөйләшә башлыйлар. Шул ук сүзләрне әйтәләр. Безнең кавемебезнең дивана булган яшьләре ди, сезнең йорт, сезнең шушы илгә күченеп килделәр. Алар бик күп фетнәләр кылдылар ди. Һәм алар безнең диндә дә түгел ди, синең динеңне дә кабул итмәделәр ди. Һәм рөхсәт итсәң, без инде аларны алып кайтып китербез дип әйтәләр. Ләкин белүебезчә, менә Шенегус ул бик нык гадел кеше була. Ул үзенең епископларын җыеп утыра. Мин ди алар белән башта үзем сөйләшәм ди һәм эш сез сыйфатлаганча булса ди, мин аны сезгә кайтарып бирермен аларын ди. Ләкин алай булмаса, алар безнең илдә кала бирерләр ди. Һәм җыелыш җыялар. Шушы епископлары үзләренең инде иң яхшы киемнәрен, баш киемнәрен киеп, китапларын алларына ачып куеп, Негусның уң ягыннан да һәм сул ягында да тезелеп утыралар. Һәм Ум Сәләмә радиаллаһу анһа әйтә, безгә ди кеше җибәрделәр ди. Без тиз генә арада сөйләшеп алдык, киңәшләштек ди һәм бөтенебез исеменнән дә Җәгъфәр ибн Әби Талиб сөйләсен дип. Я, бу инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең ике туган энесе һәм Гали радиаллаһу анһуның абыйсы була. Шулдан башка берәү дә сөйләмәсен дип әйттек ди һәм бардык шушы җыелышка. Инде Негус сорый башлагач, нинди дин ул сезнең ди? Сез үзегезнең бабаларыгызның диннәрендә дә түгел, минем диндә дә түгел һәм башка халыкның диненә дә кермәдегез ди. Һәм Җәгъфәр радиаллаһу анһу, әлбәттә, аның инде менә шушы аныңча сөйләп булмый, ләкин инде мәгънәсен генә җиткереп була. Аның ни өчен менә шушы сахабәләр аны сайлап алганлыкларын гаҗәп түгел. Ул шундый теге деликат рәвештә килеп, килеп баса шушы мәсьәләгә. Ул инде сөйли башлый. Эй патша ди, без җәһилият чорында бик бик кабахәт бер халык идек ди. Без үләксә ашадык, потларга табындык, көчле кеше зәгыйфьнекен тартып алып ашый иде, ди. Бик күп нык рәнҗетүләр бар иде, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә рәхмәт итеп үзенең илчесен җибәрде. Аның хаклыгында, аның гаделлегендә беребезнең дә бернинди дә шиге дә юк, ди. Чөнки ул безнең арабыздан булды, ди. Ул безгә бер Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадәт кылырга кушты, ди. Туганлык җепләрен төзекләндерергә, ныгытырга кушты, ди. Һәм инде менә шул пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәламнең нәрсәләр кушканлыкларын инде ул матур итеп тасвирлап бирә. Һәм без аңа ышандык, ди. Иман китердек. Шулай иткәч, ди, безнең халкыбыз безгә каршы чыкты, ди. Һәм без бөтен илләр арасыннан да, ди, синең илеңне сайлап алып, синеңа килдек, ди. Һәм Негус инде шушындый матур сүзгә инде гаҗәпләнә һәм инде әйтә, ә сездә ди пәйгамбәрегез алып килгән берәр нәрсә бармы ди? Ягъни Коръән укып күрсәтергә дип. Һәм хикмәт белән менә ул бер дә башка сүрәне укымый, Аллаһның рәхмәте белән менә шул Җәгъфәр ибн Әби Талиб Мәрьям сүрәсен укый башлый. Һәм белүебезчә, Мәрьям сүрәсенең башында анда инде Зәкәрия алейһиссәлам турында тасвирлана. Һәм инде анда булган вакыйгаларны ул шушы матур итеп укый һәм менә шушы Коръән ул Негуска һәм аның епископларына бик нык тәэсир итә. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга ике дөнья бәхетләренә ирешергә насыйп итсен.